Һәр кешенең тавыш бирү хокукы бар. Хәзер республиканың 5 тикшерү изоляторында утыручы 1200 кеше дә сайлау хокукына ия. Махсус урыннарда гадәти сайлау участогыннан нинди аермалар бар соң? Менә Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Биредә сайлау участогы бер нәрсә белән дә аерылмый. Бүлмә, комиссия, кабина бара, тик ишекләр һәм тәрәзәләр генә рәшәткәле. Барысы да оешкан төстә эшләнә. Берничә кеше керә һәм гражданлык бурычларын үти. У нас был организован в следственном изоляторе избирательный участок. Казанның икенче тикшерү изоляторында 370 кеше, шуларның 320дән артыгы сайлау хокукына ия. Биредә беренче мәртәбә сайлауда катнашучылар да бар. Андыйларга бүләккә сувенирлар бирелә. Барлык изоляторларда мәгълүмат таратылган, сайлау участогы өчен махсус урыннар әзерләнгән. Шулай ук сайлау комиссиясе эшчәнлеге өчен бөтен шартлар булдырганнар. Более 150 обвиняемых, подозреваемых. Җинаять башкарма инспекциясендә исәптә торучы 150-гә якын шикләнелүче һәм гаепләнүче һәм Казанның төзәтү үзәгендәге мәҗбүри эшләргә хөкем ителгән 30-га якын тоткын сайлау хокукына ия. Шулай ук өй арасында булучылар да үзенең туры урыны буенча участокта сайлауда катнаша ала. Сайлау участогының эш графигы шул ук. Иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр Татарстанның 5 тикшерү изоляторында 1200 якын кеше шикләнүче, гаепләнүчеләр тавыш бирә. Ябык сайлау участогы Казаннан тыш Бөгелмә, Чистай, Мизре шәһәрләрендәге изоляторларда да оештырылган. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.